Җәмәгать барчагызга да сәламнар. Без районнар буенча экскурсияләребезне дәвам итәбез. Бүген исә без бойлар сабасында нәрсәләр килеп чыгасын сез хәзер үзегез барыгыз да күрерсез. Саба якларында тормышлар ничегрәк бара? Әйбәт бара. Вот мин монда кияүгә чыктым. Кияүгә чыктым, чу сказал бе. Мин бу якларның кияүе. Evet Allah'a şükür. Yaxşı. Alğa tağı. Бүтән районда чагыштырганда төптөп күстемәсен. Райсын олайчка бизге рәхмәт. Әкрәңгә инде авыррак. Халыкка эш юк. Мин Сабанық түгел. Кайсы яктан? Казаннан. Бик яхшы. Яхшы. Бүтән условиялар тудырылган халыкка ашау ичү ягыннан да, андан ял итү, культура ягыннан да барсы да әйбәт, яхшы. Әйбәт эшләгән кешегә яшәргә була. Тырыш кешегә тырышып эшләсәң, була яшәргә. Вай, әйбәт инде, матур. Күренә. Шундый яхшы безнең, потому что президент үзебезнеке, главадагы үзебезнеке. Вот шуның аркасында бездә менә бөтен матурлык шушы президент аркасында һәм шуның инесе глава аркасында. Менә безгә шу матурлыкны шулар бүләк итә менә. Аллага шөкер. Саба районыннан чыккан танылган шәхесләр. Кемәле. Нәрсә әйтәм инде? Белмим. Нәрсә әйтергә? Мин. Күп инде алар. Кояш та бездән чыга, үзегез беләсез. Президентлар безнеке. Күп инде. Башкалар да бар. Әйтеп бетерә торган түгел. Алар хәзер генә искә төшмиләр бит инде. Безнең иң данлыклы нибез Абрар Каримуллиныбыз бар безнең. Шәүкәт Бектимов бар безнең. Аннан соң безнең Шамил Бариев бар иде, артист. Артистлар бар инде бездә, җырчылар бар, җырчылар бар. Әйтеп бетерә алмыйм, барса да искә төшми. Фәнил Вакказов, Шамил Бариев, Айдар Тимербаев, Шәүкәт Бектимиров, по-моему, безнең абзый безнеке. Шамил Бариев, Вакказов безнең Сабаныкы инылтып, Сабаныкы Вакказов. Аның әтисе дә монда безнең белән эшли.